Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рахмәте, бәрәкәте барчабызга да ирешсен иде дигән теләктә имамның сыйрак тапшыруын башлап җибәрәбез. Сезнең килеп ирешкән сорауларга шушы студиябызда инде әлбәттә имамнарыбыз, мөхтәсибләребез, остазларыбыз белән җавап таба торган тапшырудыр бу. Әле андый сорауларыз калган булса, әлбәттә аларны юллый аласыз, экранда күрәсез. Адресларны иншалла барысында үзебезгә килгән хәзрәтләребезгә төкмичәшни җиткәргә тырышырбыз. Инде хәзрәтләребез димәктән бүгенге кунагыбыз белән танышыр вакыт җиткәндер. Әлхәмдүлилләh, бүген бездә кунакта Мөхәммәдия, данлыклы Мөхәммәдия мәдрәсәсенең тәрбиячесе һәм инде бик күп тапкырлар әле имам булганча әйтим әле хаҗ, гомрә кылырга Аллаһның рәхмәте ирешкән кеше дип әйтик инде, һәм шулай ук инде Казаныбызның Рөстәм мәчетенең имам хатибы Исмаил хәзрәт Бикин. Исмаил хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи тааля ва баракатуһ. Мин инде юкка гына сезнең менә шушы хаҗ сәфәрләрен, умра сәфәрләрен әйтмичә булдыра алмадым, чөнки безнең бүгенге тапшыруыбыз ул нәкъ менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям аның туган җирләре Мәккә, Мәдинә шәһәрләре, яшәгән шәһәрләре турында һәм инде әлбәттә менә хаҗда булган вакыйгаларга багышланган. Шуңа күрә инде сез инде әлхәмдүлилләh Раббыбыз Аллаһ сезне бик күп тапкыр чакырды үзенә кунакка. Әйдә шуннан башлыйк әле. Ничек ул менә Раббыбыз Аллаһка шуның кадәр кунакка бару менә хаҗга, умрәгә ничегрәк сезне һәр вакыт барганда инде мин монда барган бар. Инде бу минем өчен эш кебек кенә итеп барасым. Әле инде менә Раббым Аллаһ рәхмәт сиңа тагын бер гомрә кылырга насыйп иттең дип менә ничек сезнең күңелләрегез, хис кичерешләрегез ничек сезнең анда? Аллаһ Субханаһу рәхмәте итеп мин аны күрәм, таныйм. Һәм дә шушы изге җирләргә килгәч, аның тарихын да искә төшерәм. Яңадан укыйм һәм дә шул тарих җимешләрен табам, кайсы элекке вакытта белмәдем. Шуңар кире кайтып аны күргән вакытта үземә дә файдалы, күңелне бер яңартып җибәргә, иманны яңартып җибәргә бер файда. Икенчедән бит аны син укыдың да онытылырга да мөмкин. Кайчан аны син хаҗиларга сөйлисең. Төркемнең җитәкчесе буларак. Ул тагын да сиңа. Күз каршында ул кала сине. Тарихи урыннарны, мәсәлән, Нур тауына менгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вахигына ишеткән генә түгел, вахигны кабул иткән генә түгел, ни сәбәптән Нур тауына хәтлек барган? Шул хәтлек биеклеккә барган. Бер үзе монда утырган, аның кыюлыгы турында искә төшереп, үзеңә бер гыйбарәләр чыгарасың, һәм хаҗиларга сөйлисең. Һәм дә шунлыкта Пәйгамбәрнең шәхс ягындан, менә кешелеклек ягындан аның нинди куәтле ир, анда курку хисе булмаган, эшләрен түгел эшләргә тырышкан икәнен күрәсең син аны. Эшкә җиңелчәгәне карама ул, субханаллах. Инде әлхәмдүлилләh, без бүген сезнең күңел кылларыгызны күп тибрәтербез шушы яклар буенча. Амин. Шуңа күрә инде әзер булып торыгыз иншалла хәзрәт сездә. Бисмилла, менә беренче сорау инде килеп ирешкән. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям 63 яшендә вафат булган. Билгеле, бу Аллаһның тәкъдире. Әмма башка пәйгамбәрләр бик озак, хәтта 900-1000 ел яшәгән бит. Алардан үлем фәрештәсе җаннарын алганчы баштан рөхсәт сораган. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллямнан сораганмы дип әйтик. Шундый сорау белән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең бер хадисендә әйткән: "Мине уммәтем, кайсына без дә керәбез, хәзер шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да керә, уртача 60-70 яшь арасында яшәр" дип әйтеп куйган. Безнең гомеребез шушы вакыт белән чикләнгән. Ләкин дә безнең 5 вакыт намазыбыз, Кадир кичәсе хөрмәтләре, Рамазан айлары, ул 1000 еллык гыйбадәтләрне үз ишенә ала. Субханаллах. Булды пәйгамбәрләр кайсылар яшәделәр 1000 ел, Нух алейһиссалам, Адам алейһиссалам, аның углары Иса алейһиссаламнар, Идрис алейһиссаламнар, 100 ел яшәүчеләр, 120 ел яшәүчеләр, Ибраһим алейһиссалам, Муса алейһиссаламнарны. Ләкин дә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ни сәбәптән шулай кыска яшәгән дип әйтсәк, чөнки ул безгә үрнәк булды. Әгәр ул 150 ел яшәсә, ул безгә үрнәк булмас иде. Чөнки ул безнең гадәти тормыш әйләнешендән ул чыга. Ул яшәгән 63 яшь, һәм дә менә шушы
шик килеп җиткән вакытта ул тәмам картлык дәрәҗәсенә җитмәгән. Теге селкенеп кешегә мохтаҗлык рәвешендә, кеше кулыннан калган хәлдә ул вакытка барып җитмәгән. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә дуа кыла: "Я Раббым, теге көчсезлек, картлыктан, я Раббым, мине сакла", дип әйтеп куя. Дуа кыла шулай. Һәм дә нәтиҗәсендә 63 яшендә аңар шир килә башлый. Ничек гади кешеләргә шир килгән шикелле, башы авырта. Һәм дә үз вакытында аны агулыйлар. Шушыда агу аның тәненә, сәламәтлегенә авыртулар китерә башлый. Һәм дә 63 яшендә ул бу дөньядан Аллаһка күчә. Бездә менә шушылай итеп әйтелә: Аллаһка күчте дип. Ни сәбәптән? Чөнки үлем фәрештәсе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмдән килеп рөхсәт алган вакытта, үлем фәрештәсенең өстендә шундый бер вазифа бар, үз башлыгы белән генә ул килеп, инде вакыт җиткәч җанны алмаган, хөрмәт ягыннан алардан сораган. Һәм дә сорагач Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм матур итеп җавап кайтарган: "Мин Раббым Аллаһка кайтам", дип әйтеп куя. Ни сәбәптән? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Раббыбыз Аллаһны беренче чиратта ярата. Әйе, җәмгыятьтә халык белән булу ул аның вазифасы. Ләкин дә гомер буе кемгә гыйбадат кыла, кемгә хезмәт кыла, аның сүзен үти, вахиен кабул итә. Менә аңар кайтасы килгән. Һәм дә шул вакытта да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бу дөньядан Аллаһ субханаһу ва тааля кайтуы, мәрхүм булуы безгә бер рәхмәт итеп кайтты. Ни сәбәптән? Чөнки хәзердә без Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең дугасын ала алабыз. Ул хадисендә әйтеп куйган: "Инде вафат булгач, сезнең изге эшләрегез һәм дә яман эшләрегез минем каршымда ачык пәйда булачак. Һәм дә яман эшләрегез өчен мин сезгә дуа кылырмын, гафу сорармын, яхшы эшләрегез өчен сөенермен", дип әйтеп куя. Шул ук вакытта, әгәр дә сахабалар вакытында сахабаларга Пәйгамбәрне күреп, аңар каршына килеп сәлам бирергә кирәк булган булса, безгә хәзерге вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм каршында басып тормыйча да аңар сәламны бирсәк, ничек хәдисләрдә әйтелә, Аллаһның Пәйгамбәре безгә сәлам белән кайтарачак иншаллаһ тааля. Шуңарда һичшиксез бу дөньяга Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тууы да, хәтта бу дөньядан аның китүе дә, Аллаһ телегә кайтуы да бер Аллаһтан бер рәхмәте булды. Инде шуннан да теге күп вакыйгалар булды. Пәйгамбәрбез вафат булган вакытта да инде Аллаһ Тәгалә шуннан да безнең салаватларыбызны ишеттерсен, ничек кенә булмасын. Сез әйтмешли, менә шушы 60-70 ел эчендә яшәү бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Әле үзебез дә шушы турында уйлыйбыз, менә ничә кадәр яшәрбез икән дип инде, ләкин сез әйтмешли, менә Аллаһка кайту турында уйласак, күбрәк теге тиешледер. Теге кайчан уйлабыз түгел, менә Аллаһка кайтканда нәрсә белән кайтабыз, ничек кайтабыз, ансы бәлки мөһимдер. Инде шушы теманы дәвам итеп, инде без яшәп киткән идек хиҗри календар турында. Монда да менә шундый бер сорау: кемнәр алар, мөхаҗирлар һәм ансарлар? Шушы мөхаҗирлар вакытында башланып киткән календар турында бер сөйләшкән идек, ләкин әле ул вакытта нәкъ менә кем ул мөхаҗир, кем ул ансар, андый сүз юк иде. Бу чиракта инде менә аларның аермасы нәрсәдә? Уманалар. Сахабаларга кагылган вакытта мөхаҗирлар шул төркем сахабалар, кайсылары Пәйгамбәр вакытында Мәккә шәһәрендән күчеп киттеләр Эфиопиягә яки Мәдинә шәһәренә, динен, ислам динен саклап калыр өчен. Дөнья мал-мөлкәт өчендә түгел, өйләнер өчендә түгел, менә динне ирекле рәвештә алып барыр өчен, Аллаһ Тәгаләгә ирекле рәвештә намаз укыр өчен, дугалар кылыр өчен, үзен ирекле рәвештә урамда курыкмыйча да мин мөселман дип, ачыктан-ачык әйтүе өчен алар күчеп киткәннәр. Һәм дә әлбәттә аларның дәрәҗәләре безнең ислам динебездә иң беренче дәрәҗәләрдән берсе булып тора. Ансарлар ул шул халык, ул Аус һәм дә Хазрач кабиләләре, Мәдинәдә яшәгән гарәп кабиләләр, кайсылары Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең пәйгамбәрлеге турында тарала башлагач, аның пәйгамбәрлеген кабул иттеләр,
ислам динін қабыл еттілер һәм пейғамбәргә алар ант бирделәр. Сені барша дошманнардан, ғәрәп дөньясындан булсын микән, дөнья күләм булсын микән, без сені сакларбыз һәм дә безнең каныбыз, синең каның ул бер, безнең малыбыз, синең малың ул бер, һәм дә нәтиҗәсендә ансарлар насара дигән сүз, ярдәм итүчеләр, яклаучылар дип тәрҗемә ителә. Алар кабул иттеләр үзләренең шәһәренә, Мәдинәгә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм генә түгел, хәтта шулай сахабаларны да. Кабул итү генә түгел, алар үзләренең йортларын, җирләрен, мал-мөлкәтләрен дә булып биргәннәр. Һәм дә сахабалар әйтә, без шушы мал-мөлкәтләре, йортлары, җирләр белән кулланып яшәдек, хәтта Хайбар җирлекләре безгә ачылган шәһәрлектәй. Ягъни Хайбар җирлекләре инде аны шактый гына вакыт узып киткән да, анда хиҗрат кылганнан соң. Шуңарда ансарларның ислам диненә салынган хезмәте хәзерге вакытта да бетмәс үтәкелмәс исләребездә булып тора. Әлбәттә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля аларга әҗр-саваплары ирештерсен, һәм дә һичшиксез аларның хезмәтләрендән без бер кайчан да узып китә алмабыз. Безгә калган вакытта, безнең шарабызга инде хәзерге вакытта хиҗрат юк. Чөнки хиҗрат бетте, чөнки төрле без яшәгән җирләрдә ислам динен үтәп була. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең сахабаларына әйтеп куйды, хиҗрат хәзерге вакытта шул кеше кайсы үзенең гынахларындан китүче дип әйтеп куя. Үзенең хатлаларындан гынахларын хиҗрат итүчеләр булачаклар, шулар мухаҗирлар иншалла. Иншалла. Менә инде сез шушы сорауга җавап кайтарганда, менә ансарларның мухаҗирләргә, ягъни шушы хиҗрат кылучыларга карата, пәйгамбәргә карата булган мөгамәләсен аңлап утырып, сорау бирәсе килгән иде. Аңлыйм, монда да шул ук сорау бар, һәм шуңа күрә башта сорауны бирәм, аннан соң аңлатып китәм үземнең дә менә шушы сез җавап кайтаргандагы булган бер моментны. Хаҗда булган кешеләр Мәккә һәм Мәдинә халкының менталитеты төрле диләр. Бу дөресме? Имеш, Мәдинәдә халык әле дә күпкә, бик күпкә кунакчыл һәм йомшак күңеллерәк. Элек Мәккә мөселманнарының үзләрендә сыендырган вакытларындагы кебек үк. Менә мин дә шуны әйтмәкче. Ягъни сез әйттегез, менә алар аны кабул иттеләр, үзләренең малларын бирделәр, йортларын бирделәр дип инде. Мин дә менә сорау бирәсем утырасым килә, менә шушы сораудагы кебек ул менә чынында шулаймы? Мәккә белән Мәдинә халкы аерыламы? Әллә инде ул хаҗга баргач, андагы хаҗда шул бер атна, ике атнада күргән картинадан чыккан гына фикерме? Әллә инде моңа менә сез безнең куратор, еш барасыз, Мәккәдә, Мәдинәдә еш булган кеше, моның теге асылы бармы чынында? Асылы бар, һәм дә бу мәсьәлә халыкка гына килеп терәлми. Чөнки Пәйгамбәрне каршы алган ансар халкы, алар үзләрен сыйфатлыйлар иде, без сугышта үскән балалар дип сыйфатлыйлар иде. Алар да теге ягымлы, матурна ен мая басып торган гарәп җегетләр булмаганнар. Алар сугыш эшендә туып, сугыш эшендә үскән балалар булганнар. Кырыс булган халык. Чөнки арасында авыз һәм дә Хазач кабиләләр арасында һәр вакытны берүз арасында кан тугы барлыкка килеп торган. Мәдинәнең йомшаклыгы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дуасына кайта. Ул дуа кыла Мәдинә өчен, я Раббым, Мәдинәнең һава торышын йомшак һәм дә халыкка ятышлы итеп үзгәрт дип. Һәм дә нәтиҗәсе хәзерге вакытта Мәдинәгә килгәч Мәккәдән соң, коры һавадан соң, тозанлы һавадан соң, Мәдинәнең хуш һавасына инде иснәп туйырлык түгел. Икенчесе, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дуа кыла Мәдинә шәһәре өчен, я Аллаһ, Мәдинә шәһәрендә мөселманнар яратсыннар дип. Күңелләре ятсын Мәдинә шәһәренә дип. Чөнки элекке вакытта Мәдинә ул бозык урын дип шутланылган. Ясриб, теге шир тарала торган бер урын дип шутланылган. Һәр вакытта сугышларда пайда булып торганнар, яһүдләр анда яшәгәннәр, гызыгышлар килеп чыкканнар. Һәм дә шуңар да кешеләрнең шундый теге кискен фикер булган Мәдинә турында. Ясриб дип аны атаганнар. Ләкин дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Мәдинә дип әйтә һәм Таиба, чистап бак дип исем куша. Нәтиҗәсендә хәзерге вакытта кайнап торган
хош тавафлар кыла торган Мәккәдән кешеләр Мәдинәгә килеп төшкәч, андагы булган теге саф һавалар әлбәттә кешенең күңелләренә шушы йомшаклыкны искә төшерә. Һәм дә әлбәттә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дугалары да алар тәэсир итә кешеләрнең йөрәкләренә. Мәккәдә халык арасында без гарәпләрне күрәбезме? Элекеге яшәгән гарәпләрне юк күрбибез. Гадәти хәлдә ул Пакистан, Бангладеш халкы булып тора, Индонезия халкы булырга мөмкин. Күбрәк шуларны күрәбез без. Шуларның арасында сирәк кенә гарәпләрне дә күрәбез. Мәккә ул далада түгел, ул таулар арасында урнашкан. Халык һәр вакытны килә һәм дә китә. Шуның арасында сәүдәсе дә булырга тиеш. Шуның арасында яшәргә дә кирәк. Бөтенесен өлгерергә кирәк. Мәккәдә гомрәсе тавафы үтәлә, сәгыйсе үтәлә. Мәчет тирәсендә һәр вакытны урыны җитми. Шул сәбәптән безгә Мәккә нинди булса бер шулай теге казып торган җиргә ошап тора. Өстәмә Мәккәнең климаты да, һава торышы да анда күпкә кырысрак, иссерәк булып тора Мәдинәгә карата. Шуның белән кешеләр һәр вакытны әйтеп куялар, менә Мәккәдә халык теге кырысрак дип әйтеп куялар. Югыйсә Мәккә кешеләр аларында ике атнашында күрмиләр дә. Әйе, аларында күрмиләр дә. Менә Мәдинәдә шуныктан да гарәпләрне күреп була. Кайсы җирләр? Сауда өлкәсендә, мәчеттә. Анда Мәдинә шәһәре таулар арасында урнашмаган. Ул далада, тигез җир. Кешеләрнең яшәү урыннары инде гади йортларда түгел, әйтелек комфортный гостиницаларда булып тора. Һәм дә нәтиҗәсе әлбәттә кешеләр инде Мәдинәдәгә карата аларның мәхәббәтләре, теге җайлылыкка, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям мәчетенең иркенлегенә шул хәтлек хисләнеп кайталар. Һәм дә шунсы өстәмә әйтәсе килә, мусульманнар Мәдинәдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның кабрын күрүләре һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның рухын хис итүләре сәбәбендә дә алар анда үзләрен рәхәт хис итәләр. Рәхәт хис итәләр. Һичшиксез анда Пәйгамбәрнең булуы, аның сахабаның булулары хис ителә. Ул җанның үзенең йөрәкне бер нишкә урыннарыдыр инде ул, субханалла. Һәм шуның белән Мәдинә кешеләр өчен онытылмый. Ләкин дә Мәккә ул шул җир, кайсысында 100 мең әҗр савап алына намаз өчен. 100 мең әҗр савап. Андый дәрәҗә белән Аллаһ Субханаһу ва Тәала бер мәчетне дә бу дөньяда Алла йокламады. Ни сәбәптән? Чөнки кешелек дөньясы шушы җирдән яралган, субханалла, үз вакытында. Һәм дә без анда кайтабыз. Анда рәхәтлекне бәлки күрмибездер. Ләкин дә шуның сәбәбендә Кабатуллага, Әл-Харам мәчетебезгә карата безнең мәхәббәтебез ныгып кала. Менә шулай. Инде әлхәмдүлилләһ, шуннан да шушындай итеп сөйләгәч, искә төшә инде шушы якларда йөргәннәр, һәрбер безгә Раббыбыз Аллаһ шул якларны барып, күреп, инде хаҗлар, гомрәләр кылып кайтырга насыйп булса иде. Хәзрәт, инде алдагы сорау шулай, хөрмәтле тамашачылар килеп ирешкән, хаҗда булганда, Мәккәдә, Мәдинәдә һәм бәлки башка шәһәрләрдә Пәйгамбәребез булган кайсы урыннарга барырга, нәрсәләрне күрергә кирәк дип язылган инде, күреп була дип әйтеп сорап биргән. Әлбәттә, Мәккә белән Мәдинәгә барган шәхәтлек тарихи китаплары белән, юл күрсәтмә китаплары белән танышырга кирәк. Чөнки анда барып җиткәч, син ул урыннарны әзрәк онытып җибәрергә мөмкинсең. Ул җирләргә баргач, тарихи урыннарны онытып җибәрергә яки күрмәскә мөмкинсең. Бу китаплар ярдәм итә. Мәккә шәһәрендә иң беренче вазифа ул гомрә. Кабатулла каршында 7 мәртәбә таваф кылу, сәгый үтәү, намаз уку, зәмзәм эчү. Менә бу безнең иң беренче вазифасыбыз. Икенчесе, 5 вакыт намазыбызны Әл-Харам мәчетендә үткәргә тырышу. Мәдинәдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям мәчетендә 5 вакыт намазыбызны үтәү. Аны әлбәттә өстәмә үзебезгә карта төгәллек булырга тиеш. Тарихи урыннар. Ул Нур тауы на бару. Әлбәттә,
кеше булган кешеләр аны өстенә хәтлек менәләр. Андан куркырга кирәк түгел. Өлкән яшьтәге апаларыбыз да, абыйларыбыз да анда хәтлек менә. Һәм дә аны өстенә менгәч сөенү хисләрен кеше яшерә алмый. Чөнки шул җирдә Пәйгамбер саллаллаху алейһи беренчедән ала, икенчедән анда намаз укый, һәм дә кеше шушы нур тавына баргач, аны өстенә менгәч, ул күрә үзен тирәсендә булган Мәккә шәһәрен. Шул җирне кайсысын Пәйгамбер саллаллаху күреп басып торган. Ничек инде аңар сөенмисең? Гарәфә җиллекләренә бару, Мина җиллекләренә бару. Әлбәттә, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлламның яшәгән һәм дә туган йортлары тирәсендә аларны зиярат кылу. Аларда махсус анда язылып куелмаган. Менә монда туган Пәйгамбер, менә монда Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям 25 ел яшәгән дип. Алар бөтенесе тигезләнгән дип әйтергә мөмкин. Яки махсус билгеләнмәй. Ләкин дә аны алдан өйрәнеп килергә кирәк. Шушы мәсьәләне урынга килеп баскач, кайсында Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям 25 ел яши. Үзенең хатыны Хадиша белән. Анда килеп баскач күрәсең, Кәгъбәтуллага шул хәтлек ерак түгел икәнен. Мәккә шәһәре бәләкәй генә булганын күрәсең. Сафа Марва таулары кайсы җирләрдә басып торганнарны. Шуннан әлбәттә үзебезгә гыйбрәт ала алабыз иншаллаһу тәгалә. Кайсы юл белән Пәйгамбер саллаллаху алейһи һиҗратка киткән. Без аны күреп була. Аны һиҗрат урамы дип тә ул хәзергә дә атала. Ләкин дә ул махсус күрсәтелмәй. Аны алдан әзерләнеп барырга кирәк. Мәдинә шәһәрендә әлбәттә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлламне сәламлау, зиярат итү. Кабер каршына килеп баскач, "Ассаламу алейкум я Расулуллах" дип сәлам бирү. Аның каршында аның иң якын сахабалар күмелгән. Абу Бакр һәм дә Умар бин Хаттаб радиллаһу анһу аҗмаин. Аларга сәлам кайтару. Шулай ук Бақия зиратына бару. Ул Бақия зираты ерак түгел. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлламның каберендән бер 200-300 метр гына. Шунда барып, махсус вакытта керәсең. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлламның гаиләсе кая күмелгән, калган сахабалар кая күмелгән, Усман бин Аффан кайсы җирдә күмелгән. Шушы урыннарны күреп, аларда бер дуа кылып чыгасың. Аларның тарихы белән өйрәнәсең. Әлбәттә, үзенә карата бер яңа хисләр. Мәдинә шәһәрендә Ухуд тауын күрү. Шул тауны кайсысы турында әйтеп Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям Ухуд тауы сезне ярата һәм мөселманнарны ярата дип. Һәм дә Ухуд тауының зурлыгын күргәч, искә төшә шул хадисне кайчан Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, җаназа намазы өчен Ухуд тауы шикелле сезгә әҗр савап булачак дип әйтелә. Менә шулай. Ухуд тауының шунда зурлыгын күргәч, тик башта бер калкулык дип күз алдына китерәсең. Килгәч карыйсың да, ничәдер километр буе теге сузылып киткән. 6 чакры. 6 чакры именно шуннан инде. Әлхәмдүлилләһ уйлап та куясың. Әлхәмдүлилләһ. Хәзрәт иде алдагы сорау. Хәзерге Россиянең Дербент шәһәрендә, Дагыстанда бу 40 сахаба зираты бар. Анда шуннан да сахабалар күмелгәнме? Алар бу җирләргә килеп җиткәнме? Ул тарихи вакыйга. Ничек Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям вафат булуы, ул тарихи документлаштырылган вакыйга. Аның хезмәтләре шулай ук сахабаларның дөнья күләм йөрүләре гаскәр белән булсын микән, үзләренең дәгъватлары белән булсын микән, ул документлаштырылган. Һәм дә Дербент шәһәрендә 40-тан артык сахаба бер урында күмелгән. Һәм дә ул зиратның исеме дә 40лар дип атала. Теге төрек сүздән 40лар дигән шикелле. Ул әле кимендә 40 гына. Әле күпмесе килгән тагы. Кайсыларның каберләре билгеле түгел. Анысын без белеп тә битермибез. Мәсәлән, әгәр дә бу 40 сахабаны карасак, бу Хазар гаскәрләр белән бәриш вакытында шаһид булган сахабалар бит алар. Аларны бер урынга күмеп куйганнар. Менә үзлектән килгән сахабалар. Biz аларның күптенесен исемнәрен дә, каберләрен дә белеп тә битермәскә мөмкин без. Кайсы үзләре килеп шушы җирләрдә дәгъват кылганнар. Килеп җиткәннәрме дигән вакытта килеп җиткәннәр. Чөнки Умар бин Хаттаб вакытында ук Перс дәүләтләренә килгән вакытта Азәрбайҗанга килгәннәре һәм дә шундан Дагыстан якларына, Хазар дәүләтләренә хәтлек барып җитүләрне сахабалар ул мәгълүм. Һәм дә Усман бин Аффан вакытында шулай экспедициялар чыгулары ул безгә мәгълүм. Андагы булган калгалар, шәһәрләр төзелүе, күперләрне төзелүләре,
Ул безгә мәгълүм булып тора, һәм дә шул сәбәптән үзенә карата Дагыстан җирләре ул өстәмә бер бәрәкәт биреп тора. Әгәр дә без карасак, менә дөнья күләм без үзенә карата бер күренеш, шул җирләр кайсында сахабалар барып җиткәннәр дәгъват белән. Аллаһ Тәала аларның эшләрен юкка чыгармады. Хәзерге вакытта да анда ислам дине яшәп бара. Һәм дә бер кашан да югалмады. Бер кашан да югалмады. Безнең якларны мәсәлән карасаң, нинди генә чараларны без үткәрмәдек. Безнең якларга да сахабалар килгәннәр. Бәлки күпләп кырыклап булмаса да, ләкин дә килгәннәр. Нинди генә авыр тарихыбыз булмасын, монголларның безнең якларыбызга килеп басулары. Аннан соң тагында Казан ханлыгы төшүләре. Ислам дине бездә бер кашан да югалмады. Совет чорында нинди басымнар булды. Ислам динен югалттык дигән вакытта, карагыз субханалла, хәзерге вакытта мәчетләребез һәм дә мәдрәсәләребезнең күбәюе, мусульманнар ирекле рәвештә намаздан укуларын карасаң, әлбәттә сахабаларның эшләренең бәрәкәтләре кайсы Аллаһ Субханаһу Тәала аларның эшләрен юкка чыгармый, субханалла. Субханалла. Инде шунында инде шушы сорауда билмәкче идем. Менә безнең якта, үзебезнең якыбызга да бит инде әле Ибн Фадлан килгән шук сахабалар килгән дигән вакыт сүзләр дә бар дип, инде саңа иншалла җавап кайтардыгыз. Алдагы сорау Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям нәселеннән булган кешеләрнең исеменә Сәйид дигән кушымча ялгана дип беләм. Ул нәрсәне аңлата һәм теге бөтенесенә дә кушыламы? Сәйид дигән сүз ул безнең мусульманнарның гадәте Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны зурлау ягыннан. Салават вакытында да без әйтә Аллаһумма салли аля сәйидина ва хабибина Мухаммад дип әйтеп куябыз. Я Раббым, сәламнәребез, дуаларыбызны укыйбыз безнең сәйидебез, безнең хуҗабыз, дини яктан хуҗабыз. Һәм дә шул вакытта дөньябызның да хуҗасы, чөнки без Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны дөнья ягыннан да алып барабыз. Һәм дә хабибина безнең яратканыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям дип. Һәм дә аның нәселенә дә ягъни Ali bin Abi Talib, Аббас радиллаһу якларындан булган балалар аларга менә шушы Сәйид дигән исемнәрне кушу. Аларның фамилиясе каршына Сәйид дигән. Мин шундый кешеләрне очратканым бар. Кайсылары гади гына мусульманнар, ләкин дә аларның гаилә исемендә, фамилиясендә Сәйид дигән кушымта. Мин күргәч әйтәм, син Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямдан микән, каян беләсең ди. Менә Сәйид дигән кушымтасы бар бит. Әйе дип әйтеп куйды. Менә аларда ул әйтелек гырф гадәт дәвам итә. Әлбәттә ул кешеләрне аерым билгелиме безнең мусульман өммәтендә. Ничек без яраттык Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны һәм дә аның гаиләсенә карата без үзебезнең хөрмәтебезне күрсәтәбез. Чөнки намаз эшендә бит без дуа кылабыз. Аллаһумма салли аля сәйидина, Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. Я Раббым, без салават сәламны укыйбыз Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга, аның гаиләсенә һәм аның иярченнәренә, мусульманнарга. Һәм дә менә шушы яктан гаиләсенә карата без хөрмәт күрсәтәбез. Нигә? Чөнки аларда без күрәбез Пәйгамбәрне. Әйе. Менә алар Пәйгамбәр гаиләсендән. Әлбәттә Аллаһ Субханаһу Тәала каршында алар безнең шикелле гади мусульманнар шикелле тигез. Аларның арасында да бар сыналмыш, аларның арасында бар изгеләре дә, динне онытканнары да бар. Әйе, бар шул кешеләре кайсылары сөнниләре бар, бар шиғиләре дә бар. Ләкин дә барыбер алар хөрмәткә лаеклы булып торалар. Ни сәбәптән? Чөнки үз вакытында аларның булды шул кеше, бабасы кайсының исеме Мухаммад иде, һәм дә әлбәттә ул безнең дөньябызга зур тәэсир китерде. Сорауны дәвам итеп, андый кешеләрнең Пәйгамбәрбез нәселеннән булганлыклары ничек тә булса дәлилләнәме? Мәсәлән, шәҗәрәләре бәлки бардыр. Яисә инде аларның сүзләренә генә ышаныргамы дип менә шундый сорауда биргәннәр. Иң беренчесе без әлбәттә кешеләрне мусульманга караган вакытта әлбәттә сүзенә дә ышанабыз. Кем дә булса килеп басса безгә әйтсә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нәселеннән дип без әйтәбез. Әйе. Һәм дә ул безгә нинди булса бер вазифа, аңа күчтәнешләр бирергә, теге йортыбызның бер өлешен бирүдән безгә этәрми ул. Biz Allah'ı hürmet bilen görəbiz. Maşallah, selamlar birəbiz. Maşallah, xəllərini bilişəbiz. İyi. Hürmətin göstərəbiz. Şəcərə məsələsində qarağan vaxtda
шундый таныклы гаиләләр үзенең шәҗәрәсен алып баралар, һәм дә алар аны яттан беләләр, һәм дә язылган рәвештә бар әле. Biz мәсәлән үзебезнең бабаларыбызны яттан белмибез. Алар яттан беләләр. Һәм дә бу ислам динебездә бар хадисләрне тапшырган вакытта да. Мәсәлән, мухаддисләр, әгәр дә карасак, алар хадисның чыганагын, аның җибен беләләр, силсиләсен беләләр. Барча сахабалар һәм табииннар, галимнәр кайсылар бу мәсьәләне сүзне җиткезделәр пәйгамбәрдән. Пәйгамбәрнең гаиләсендәге булган кешеләр, алар аны яттан беләләр үзенең нәселләрен, һәм дә өстәмә кагазда да шәҗәрә алып баралар, әлхәмдүлиллаһ. Һәм дә шулай нәсел мәсьәләсендә караган вакытта иҗаза дип атала. Бу бездәге таралган мәсьәлә, кемдә булса пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмдән Куранны ятлыйсым килә дип ирешәсе килсә, ул таба шул галимне кайсының җибе барып ирешә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә хәтлек. Һәм дә ул язылган һәм дә ятланылган. Машалла, инде шушындый теге бәхетләр безгә дә ирешсәйде, шушындый хәзрәтләрен табып инде алардан иҗазәтләр алырга насыйп булсайды. Амин. Пәйгамбәребезнең оныклары Хәсән белән Хусейн турында нәрсәләр билгеле? Алар кемнең балалары булган, тормыш юллары нинди булган, кыз җенесеннән оныклары булганмы? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең булды ничек ирләрдән дә, шулай кызлардан да оныклар. Булды Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм балалары. Алар безнең 7 баласы. Һәм дә шушы 7 баласындан аларның кызлары да булды, кайсының балалары туды. Шуларның иң күбесе мәшһүр булып тора Фатима анабыз. Кайсы кияүдә иде? Али бин Аби Талибта. Али бин Аби Талиб Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә кем иде? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең дядясы, атасының абыйсы Абу Талибның улы. Ягъни алар кандаш туганда, двоюродный братлар шикелле. Һәм дә шушы никах Фатима белән Гали радиллаһу анһуның безнең әлбәттә ул ислам динендә зур дәрәҗәдә булып тора. Ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең гаиләсенең гаиләсе дип әйтерлек мөмкин. Менә кан туганнар. Һәм дә Гали радиллаһу анһуның балалары күп була. Шуларның арасында иң мәшһүре Хәсән һәм дә Хусейн. Ул шул оныклар кайсысын Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларны үзе күрде, аларны яратты, кочаклады, алдына утыртты һәм дә бу ике сахаба онык алар өлкән яшькә хәтлек яшәделәр. Икесенең дә тормышы фаҗигалы булды. Фаҗигалы рәвештә алар вафат булдылар. Ни сәбәптән? Чөнки мусульман дәүләтендә таралган фитнә нәтиҗәсендә алар үлем күрделәр. Үлем күрделәр. Ни сәбәптән шулай дип әйтеп куябыз? Чөнки алар Пәйгамбәрнең нәселе һәм дә Пәйгамбәрнең оныклары булу сәбәбеннән тормыш әйләнешенең авырлыгындан шикләшмәгәннәр иде. Шикләшмәгәннәр иде. Ләкин дә сахабалар аларны сурәтләгән рәвештә әйтәләр иде. Аларга карап торганда без Пәйгамбәрне күргән шикелле дип әйтәләр иде. Чөнки менә рәвешләре буенча, йөрешләре буенча алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бик танык ошаганнар. Шулардан Хусейн радиллаһу анһу үз вакытында үтерелә, шаһид була. Һәм дә ул безнең тарихыбызда бер фаҗига. Ул фаҗига безгә. Ни сәбәптән? Чөнки Куфа халкы аны алдалый. Аны алдалый. Һәм дә шул мусульманнар кайсылары мусульман буларак та Пәйгамбәрнең нәселенең хөрмәтен белмәү сәбәбендә аларның каршында Пәйгамбәрне оныгы басып торса да, аны лаеклы дәрәҗәдә аңа хөрмәт күрсәтмиләр, генә түгел, канын да түгәләр, кылыч күтәрәләр. Хәсән радиллаһу ничек кенә фитнәләрдән ерак кына булудан тырышмаса да, кызга каршы гаилә фаҗигасы нәтиҗәсендә аңа агу тоталар. Һәм дә ул агуланып үлә. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларның шушы фаҗигалы тормыштан китүләрендән алдан да әйтеп куя. Аларның шаһид булуы турында. Менә шундый алар авыр тормыш күрделәр. Ләкин дә
безгә ул күңелебезгә бер юаныч, без күрә алабыз, менә кай вакытта безнең дә тормышыбызда авырлыклар була. Ни сәбәптән минем генә башыма килеп төшә дигән вакытта без күрә алабыз, синең генә түгел, Пәйгамбәрнең дә гаиләсендә яраткан балалары, оныклары, уллары Хәсән белән Хусейнга да башлары аша андый фитнәләр, гаилә фаҗигалары, кан тугышлар, аларның башы аша да узган үз вакытында. Инде алдагы сорау, хәзрәт, шулай ук килеп ишкән, ни өчен Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламның 4тән күбрәк хатыны булган? Ул вакытта рөхсәт ителгәнме? Инде сорауны үзем дә бирәсем килә, бу очракта 4тән күбрәк дигәне бер вакытта 4тән күбрәк хатын турында сүз барадыр. Ягъни теге шариғат ягыннан күзалдырып тотканда әйтәбез инде. Безнең шариғатыбыз буенча ир кеше рөхсәт ителә 4 хатын бер рәттән никахлашырга. Ягъни никахлашасың да 4 хатын белән яшисең, хакларын күреп. Бу безнең мәдәниятебезгә туры килмәсә дә, бар шул бу дөньяда шул халыклар, кабиләләр, кайсылары өчен гадәти хәл булып тора. Ислам динен төрле милләтләр тота, һәм дә без аны кабул итәргә тиешбез. Хәтта без аны үтәмәсәк тә, ул безнең өстебезгә вазифа түгел. Икенчедән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хатыннары күбрәк иде. Ул гомерендә 11 хатынга иленгән. Бер рәттә 9 хатыны да аның булган, ягъни исән рәвештә, вафат булучылар да булган. Кешеләр бу мәсьәләдә ул бәхәсле дип табалар. Ләкин дә шунысын аңларга кирәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзен теләге белән аларга өйрәнмәгән. Аллаһ субханаһу ва тааля аңар вахи аша кемне хатын итеп алырга һәм дә нинди рәвештә алар ничек никахлашырга, күпме мәһрен бирергә, бөтенесен вахи аша Аллаһ субханаһу ва тааля тәртиптә тоткан. Һәм дә шунсында хикмәт, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шуның аша күп кабиләләр белән дугыслаша, туганлаша, һәм дә күп халык Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында шуның аша иреклек күрә. Мәсәлән, Жуайриянең кабиләсе мусульманнар белән җиңелгәч, күбесе алар әсирлек кәләгә. Ләкин дә әсирлектән бер көн эчендә алар азат ителә. Жуайрия Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга кияүгә чыгу белән. Икенче яктан караган вакытта Пәйгамбәрне кеше ягындан, гаилә ягындан, ир ягындан күрсәтүче һәм дә менә арабызда гына сөйләшеп утыра торган нәсихәтләрне җиткезүчеләр кем? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хатыннары. Кайсыларын хөрмәт итеп алар аталдылар уммул муъминин, муъминнәрнең аналары дип. Ни сәбәптән? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вафат булганнан соң хатыннары беркемгә дә кияүгә чыкмады. Беркемгә дә кияүгә чыкмады. Һәм дә алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга карата үзенең никахларын саклап калдылар. Үзмәделәр никахларын. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ теләге кайтса да. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хатыннары белән мугамәләсе, аралашуы, алар белән туганлашуын караган вакытта, хатыннары арасында булган бәхәсләрне, ничек ул шишүләре безгә ул үрнәк булып тора. Әлбәттә, безнең җәмгыятебезгә күп хатынлык ул таралмаган. Ул безгә шит гадәт. Ләкин дә бар әйткәнебезчә шул милләтләр кайсысында күп хатынлык ул бар. Һәм дә ничек менә шушым яктан Пәйгамбәрдән үрнәк алырга дигән вакытта аларга да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга карап үрнәк алырлык дәресләр бар, әлхәмдүлилләһ. Һәм дә әлбәттә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хатыннары Пәйгамбәргә кияүгә чыккач, май һәм дә сөттә йөзеп яшәмәгәннәр. Аларның ашау һәм дә кием ягында сахабаларның хатыннарыннан түбәнрәк булган. Чөнки алар әйткәннәр үз вакытында: "Я Расулулла, бәлки сахабалар хатыннар белән бер дәрәҗәдә ашарбыз" дип әйтеп куйганнар. Менә бит ул нәрсәсе. Ни сәбәптән шулай? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу көн сайын пәйгамбәрлек эше белән, кешеләр белән хезмәттә, хак динне аңлату эшендә көне үткән. Менә бит ул нәрсәсе бар. Шул ук вакытта аларның хатыннары, Пәйгамбәр саллаллаһу хатыннары башлары эштән чыкмаган. Айша анабыз әйткән: "Иртәдән алып кояш батканча хәтлек эшлидерик. Хөрмә агачларына
су көтәреп йөртәдерик дип әйтеп куйганнар. Менә бит ул җәмәгать ничек. Шуңарда пәйгамбәрне менә шушы ир ягындан да, гаилә ягындан да, менә шушы хатыннары белән яшәү ягындан без аны ачабыз. Һәм дә шунысын игътибар итәргә кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында хатыннарны алу ул гомумән шиксез иде. Шәриатыбыз хатыннарны алу ягындан шикләде, 4 хәтлек. Өстәмә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында булган душманнар, Курайш кабиләсе, берсе дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өстеннән көлеп тә карамады. Фәлән синең хәтле хатының бар дип ничек тә булса аны шеметеп тә карамадылар. Чөнки ул вакытта ул гадәти эш иде. Гарәп халкына ул гадәти эш була. Без онытырга кирәк түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ул фәрештә түгел, ул кеше һәм дә аның бар нәселе, аның бар үзенең мәдәнияте, үзенең җәмгыяте һәм дә ул җәмгыятеннән шит рәвештә яшәмәгән, ул җәмгыятенең кануннары белән яшәгән. Шуннан да менә инде кызыклы җаваплар. Әле менә әйтеп киттегез, Пәйгамбәребезнең хатыннары Уммул Муъминин дип атала. Әле сорау бар иде, ни өчен, мәсәлән, Пәйгамбәребезнең хатыннары Уммул Муъминин дип атала, Хава радиллаһу анһу түгел, ул бит безнең анабыз теге. Ул әле ни өчен мөэминнәрнең анасы түгел дигән. Шуңа күрә хәзрәт күреп тора, сораулар туып тора, сораулар алар бик күп. Бүген монда килгәнегез рәхмәт. Без сезгә инде алдан ук әйтеп куябыз, сезне икенче тапшыруларга кадәр генә сатабыз дип. Шул көнгә кадәр генә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи тәала ва баракатуһ. Рәхмәт. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имамның Сыдыйк тапшыруы иде. Инде әлбәттә исегезгә төшереп үтәбез. Бүген бездә кунакта студиябызның кунагы буларак Казаныбызның Мөхәммәдия мәдрәсәсенең тәрбиячесе, шулай ук Казаныбызның Рөстәм мәчетенең имам хатибы. Аннан да бигрәк инде Раббыбыз Аллаһ чакыруы буенча бик күп тапкыр гомрәләр кылучы, бик күп тапкыр хаҗлар кылучы. Бигрәк тә шул җирлекләргә, шул матур изге гамәлләр кыларга, шушы җирлекләрдән хаҗиларыбызны алып барып, әлхәмдүлилләh исән-сау алып барып, исән-сау алып кайтучы кураторыбыз да Исмәгыйль хәзрәт бик киң иде. Раббыбыз Аллаһ аңа да, безгә дә, сезгә дә үзенең рәхмәтен, сәламен бирсен. Сау булашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.